Капиталь ремонттан соң район балалар китапханасы ачылды. Карагыз әле, ничек матур, ямьле безнең китапханабыз. Китаплар да елмая. Хәтта без китап геройлары да куанабыз. Sen de bizim tatile graflar, konkurs e'lon etdi graflar bo'yicha. Mana bizning endi Oznaqay bolalar kitobxonasi jingi yo'lladi. O'sha bolalar kitobxonasida kapital remont yasash bo'yicha 5 milliondan ortiq endi grantning summasi 5 milliondan ortiq edi. Шул акчага инде бездә бик олы ремонт эшләнде. Стеналар, түшәмнәр, идәннәр, электр чыбыклары бөтенесе алышынды. Без аларга администрация җитәкчелегенә, нефтчеләребезгә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Менә бу бина безнең ничектер балачакка шушындый әкияти геройлар янына алып бара торган бина бит инде шулай бит. Ул безнең китапханабыз. Менә зур куаныч, бүген зур шатлык безнең инде ремонттан соң бик матур ремонттан соң менә безнең абыйларыбыз инде шул хәтле матур итеп, шул хәтле җылмаеп тора торган итеп ясаганнар. Менә безнең китапханабыз ачыла. Бу бик зур шатлык. Менә китапхананы әле үскәчтән тагын да ныграк аңларсыз. Ул беләсезме? Ул изге йорт. Менә сезне бүген көндә формалаштыра торган, сезне үстерә торган, сезгә характеристика бирә торган дип әйтим инде, характер формалаштыра торган, ниндидер бер тылсым дөньясына алып керә торган бер бина. Балалар китапханасында 32 меңнән артык китап бар. Инде безгә балаларга түгел, өлкәннәр дә йөриләр, өлкән укучыларыбыз да. Чарада катнашкан Гөлстан әдәби берләшмәсе әгъзалары балалар яңартылган китапхана белән таныштылар. Балалар белән шушы китапханага һәр вакыт бик еш килеп торабыз. Мин тәрбиячем, Хаматшин белән Файз. Булам, без бик китапларны яратабыз, карарга яратабыз. Безнең китаплар тормышта дусларга әйләнде. Китапханада балалар өчен төрле түгәрәкләр эшли. Китапханабызда балалар өчен инглиз теленнән атнага бер бушлай түгәрәк үтә. Монда безнең балалар өйрәнәләр, укыйлар. Бу Курчак театры безнең балалар китапханасында бик күптән эшли. 1988 еллардан бирле. Менә без инде балаларга төрле татар язучыларның әкиятләрен сәхнәләштереп күрсәтәбез. Балалар бик җылы кабул итәләр. А какие книги любите читать? Разные татарские языки. Да. Разные книги, разные жанры, классику, роман, фантастику.